Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Монда леккәндә хәлем начарые. Керүе тиз, ә чыгуы Әлмәттә кызыл зона ишекләрен кабат ачты. Бик дөрес эшлиләр, потому что заражение большое хәзер. Татарстанда коронавируска каршы көрәш катгыйлана. Без бергә, безнең көч бердәмлектә. Республика президенты Дәүләт Советына еллык юллама белән чыкты. Бу һәм башка яңалыклар турында бүгенге чыгарылыштан белерсез. Соңгы тәүлектә Татарстанда таҗлы вирус белән авыруның 86 яңа очрагы теркәлгән. Ул төрле формада үтәргә мөмкин. Кайбер очракта үпкәләрне зарарлый. Безнең төшерү төркеме бүген шәһәребезнең кызыл зоналарының берсендә булды. Анда хәзер 60 кеше дәвалана. 20 сентябрьдә республика клиник онкологик диспансерда кызыл зона ачалар. Бүген монда урын юк диярлек. Һәрбер палатада 3-4 кеше дәвалана ала. Авырлар көн сайын килә. Кемдер хастаханәдән чыкса, шунда ук аның урынына икенче кеше керә. 50 кеше стационарда, реанимация бүлегендә 9 кеше авыр хәлдә. Ә төндә аларның саны 10 булган. Авырулар таралуының төп сәбәпләре көз җитү һәм профилактиканы үтәмәү белән бәйле ди табиблар. Климат, то есть влажность, холод. Дымлылык, салкын һава, көчле респиратор инфекцияләр белән авырулар саны арту төп сәбәп. Җәй көне халык дачалар буйлап таралышты. Кемдер диңгезгә ял итәргә киткән иде. Ә хәзер сентябрьдән яңадан эш урыннарында, бакчаларда, мәктәпләрдә очраштылар. Сейчас с сентября вновь вступили на рабочие места, в сады, школы. Назилә Рафаниевага 73 яшь. Җәмәгать урыннарында артык булмадым дип раслый. Аны бирегә 30 сентябрьдә Азнакайдан авыр хәлдә җибәрәләр. Монда леккәндә хәлем начарые. Температура, кашель сильный. Хәзер алар берсе дә юк. Мин чыгу алдында торам инде. Моннан Алла берса, биргән берса. Рауль Каюмов больницадагы караудан бик канәгать. Табибларга рәхмәт сүзләре генә җиткерә. Авыруны кунакта йоктыра алыр идем дип фаразлый. Температурасы 37дән дә түбән төшмәгән. Суларга һава җитми башлагач, аны хастаханәгә озаталар. Ну, хәзер более-менее evet хис итәм инде. Врачларга исәнлек саулык, ширләмәсеннәр. Самый главный. Рәхмәт безне решеткәннәр өчен. Белгечләр күпләрнең авыруы аларның авырып терелгәч ваемсызлыгына бәйле ди. Әмма кабат зарарлану ихтималын беркем дә кире какмый. Шулай ук вакцинация ясаткан кешеләр дә шир йоктырырга мөмкин. Действительно, вакцинированные некоторые тоже заболевают, но они болеют. Чыннан да, вакцинация ясаткан кайбер кешеләр дә авырый. Әмма алар җиңел формада үткәрә. Һәм нигездә безгә эләкмиләр. Безгә эләккән очракта да бу кешеләр вакцинациядән соң билгеле бер вакыт 41 көн узмаган очракта эләгәләр. 41 көннән соң гына антитәнчекләр эшли башлый. Табиблар искә төшерә, инфекцияның таралуын киметү өчен халыкка вакцинация ясарга һәм саклык чараларын үтәргә, җәмәгать урыннарына бармаска, битлек кияргә һәм кулларны даими эшкәртергә кирәк. Алсунуриева, Алия Бейрамалова, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. 11 октябрьдән Татарстанда коронавируска каршы көрәш катгыйланачак. Шулай итеп, яңа өстәмә чикләүләр гамәлгә керәчәк. 11 октябрьдән Татарстанда коронавируска каршы көрәш кадгыйланачак. Шулай итеп яңа өстәмә чикләнүләр гамәлгә керәчәк. Кинотеатрлар, цирклар, концерт заллары, тамаша залларын 50%-ка гына тутыра алачак. 500дән дә күбрәк кеше кертү тыела. Тамаша залын 70%-ка тутыру барлык хезмәткәрләр, шулай ук чараны оештыруда катнашучы башка кешеләр коронавирустан прививка ясаткан очракта 18 яшьтән өлкәннәрнең ковидка каршы вакцинация узу турында QR-код яки 6 ай эчендә ковид белән авырган раслый торган белешмәләр булганда рөхсәт ителәчәк. Чараны үткәргәнче 30 көн кала профилактик чараларны республиканың оператив штабы белән килештерү зарар. Моннан тыш, кунакханәләр, хостеллар, номерлар фондын 50%-ка гына тутырып эшли ала. Әгәр барлык хезмәткәрләр дә ковидка каршы прививка ясаткан икән, номерларны тулысынча тутырырга була. Җәмәгать туклану урынына, спорт үзәкләренә, бассейннарга, фитнес үзәкләренә, аквапаркка, сәүдә күңеле ачу үзәкләренә COVID-19-га каршы вакцинация узуны раслый торган QR-кодлар күрсәткәч кенә кереп булачак. Коронавируска каршы вакцина ясатмаган яки соңгы 6 айда ковид белән авырмаган 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләр өчен мәҗбүри изоляция режимы кертелә. Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда яңа чикләүләр кертелгәннән соң QR-кодсыз чикләнгән урыннарга гына эләгергә мөмкин дип хәбәр итә Татар информ агентлыгы. Россия кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан буенча идарәсенең матбугат секретаре Миләүшә Җамалиева сүзләренчә, алар сәүдә үзәгендә булмаган теләсә инде азык-төлек кибете, кеше мәйданлы башка товар кибетләре, банк, даруханә, почта, җәмәгать транспорты, китапханә, мунча, кер йөдертү урыны, чәч тарашханә. Әмма һәр кайда эпидемиягә каршы режимны сакларга кирәк.
Шикләүләр кертелү хакында кичә кич билгеле булды. Әллә шуңа, әллә башка сәбәпләр аркасында бүген вакцина ясату нукталарында халык гадәттәгедән күбрәк. Алсу Амирова тулырак. 5 октябрьгә алынган мәгълүматлар буенча Әлмәт районында 70,900 кеше таҗлы вируска каршы вакцина ясаткан. Бу районда 18 яшьтән өлкәнрәк булган халык санының 76,9% тәшкил итә. Әлмәттә вакцинацияны үзе хастаханәдә, медико-санитария частендә, 3 поликлиникада һәм Панорама сәүдә үзәгендәге махсус урында ясатып була. Ауларда бу эшне фельдшер-акушерлык пунктлары башкара. Хәзерге көндә таҗлы вируска каршы Россиядә 4 төрле вакцина бар. Булар Спутник V, Спутник Light, Эпивак Корона һәм Ковивак. Пациент вакцинация нукталарына килгәндә үзе белән паспорт һәм мәҗбүри иминiyet полисы СНИЛСын онытмаска тиеш. Вакцина ясату турындагы мәгълүмат бердәм дәүләт хезмәтләре сайтына кертелә. QR-кодында икенче вакцина ясалгач шуннан алып була. 11 октябрьдән кертеләчәк чикләүләргә шәһәр халкының карашын белер өчен без Әлмәт шәһәренең 3нче поликлиникасына килдек. Һәм халык арасында сораштыру үткәргә булдык. Сез менә шушы чикләүләргә ничек карыйсыз? Как вам сказать? И положительно, и как бы отрицательно. Как говорится, каждый человек же имеет право, хочет или не хочет. Мои дети все сделали, и меня послали, нас послали с мужем. Вот все. Бик дөрес эшлиләр. Потому что заражение большое хәзер. Халык шуның өчен чикләүләр кирәк, тем более ул кешеләргә. Мин уже ятып чыктым коронавирус белән авырып. Мне хәзер не страшно. До 6 месяцев, до Нового года. Я думаю, к чему хорошему не приведут. Пожилой человек должен передвигаться все равно. Хотя бы какие-то необходимые для него, как говорится, вещи должны быть. Положительно, потому что это охрана здоровья людей. Алсу Амирова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Россия кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе матбугат секретаре Миләүшә Җамалиева Татар информ агентлыгында узган матбугат конференциясында яңа коронавирус инфекциясына каршы вакцинация темплары иң югары булган районнарны атый. Вакцинация күрсәткече иң яхшы булган муниципаль берәмлекләргә килгәндә Яңа Шишмә, Актаныш, Ютазы, Сарман, Әлки һәм Мөслим районнарын атап үтәргә мөмкин дип искәртә. Вакцинация күрсәткече яхшы булган әлеге муниципаль берәмлекләрдә авыручылар саны тулайым республикага караганда күпкә түбәнрәк дип белгеч. COVID-19-га каршы көрәшне дәвам итү Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның Татарстан Республикасы Дәүләт Советына еллык юлламасында да чагылыш тапты. Рөстәм Нургалиевич киләсе елны цифрлаштыру елы дип игълан итте. Шулай ук ул шәһәр һәм авыл мәктәп укучылары өчен тигез шартлар тудырырга һәм финанс пирамидаларына каршы көрәшергә өндәде. Депутатлардан һәм яңа чиновниклардан тыш залда халык вәкилләре, табиблар, авыл хезмәтчәннәре, күп балалы ата-аналар да бар иде. Төп фикерләр киләсе сюжетта. Хөрмәтле депутатлар, кадерле ватандашлар. Узып баручы елда Татарстан социаль-икътисади үсешен дәвам итте. Без яңа шартларда яшәргә һәм эшләргә өйрәндек. Республика инвестициялар җәлеп итә торган төбәк булып кала. Бездә төрле өлкәләрдә масштаблы амбициоз проектлар тормышка ашырыла, зур форумнар һәм спорт ярышлары үтә. Бүген Татарстан яшәү һәм эшләү өчен иң яхшы төбәкләрнең берсе. Быел республикада 1,2 меңнән артык яңа социаль әһәмияткә я объектлар төзелгән, 3,5 меңнән артыгы ремонтланган. Милли һәм республика проектлары буенча финанслау күләме 61 миллиард сумнан артып киткән. Безнең Ишегалды республика программасы эшләде һәм ул алга таба да дәвам итәчәк. Бүген 2 меңнән артык Ишегалды төзекләндерелгән. Якындагы 5 елда без республиканың күп фатирлар йортларының барлык ишегалларын тәртипкә китергә тиеш. Бу саннар артында тормышлары яхшы якка үзгәргән конкрет кешеләр, гаиләләр тора диде Рөстәм Миңнеханов. Нык гаилә, көчле дәүләт һәм күп милләтле халкыбыз бердәмлеге нигезе, милли мәдәни традицияларны һәм туган телне саклаучы булды һәм шулай булып калады. Президент билгеләп үткәнчә, мәгариф өлкәсенә иң мөһим максат яшәү урынына карамастан һәр балага сыйфатлы белем алу өчен тигез шартлар тудыру. Белем бирү оешмаларында куркынычсызлыкны тәэмин итә мөһим мәсьәлә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына еллык юлламасында мәктәпләрне саклауга өстәмә акча бүлеп биреләчәген әйтте. Киләсе елда бөтен ил белән бергә Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны билгеләп үтәчәкбез. Без Россия президенты Владимир Владимирович Путинга әлеге
датаны федераль дәрежәдә бәйрәм итү турында карары Премьер-министр урынбасары Марат Шакирҗан улы Хуснуллин рәислегендә оештыру комитеты төзү өчен бик рәхмәтле. Бик зур рәхмәт безнең президентыбызга. Рөстәм Миңнеханов үзенең чыгышында нефть-газ секторында эре инвестицион проектларын атады. Эре сәнәгать предприятиеләре алдында торган бурычларын ассызыклап, безнең республикадан үз мәшгульләр институтының нәтиҗәле үсүен билгеләп үтте. Хөрмәтле депутатлар, кадерле ватандашлар. Адым-адым юл булыр, тамчы-тамчы күл булыр ди халкыбыз. Нәкъ шулай, бары тик алга атлап без бөтен планнарны тормышка ашыра алырбыз дип ышанам. Иң мөһиме бу юлда бергәләп барырга, үзгәрешләрдән курыкмаска. Без бергә, безнең көч бердәмлектә. Бик зур рәхмәт, большое спасибо. Хәзер без кыска вакытка рекламага бүленәчәкбез. Алга таба безнең чыгарылышта һәр вакыт иң югары нәтиҗәләргә омтылырга ант итә. Ознакай яшь педагогларны бүләкли. Мне больше всего понравилось на вот этих лазилках. Балалар бакчасында куркуны җиңәргә өйрәтәләр. Премьерга гына түгел, гомумән бөтен спектакльләрне яратып, көндә театрга йөрүдәй булып. Әлмәт драма театры нинди сораулар күтәрә? Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Ознакай шәһәре гимназиясында 2021-2022 уку елында районга укытучы һөнәренә килгән яшь педагогларны бүләкләү тантанасы булды. Шара Ознакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев катнашында узды. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Ознакай районы һәм авылы мәктәпләрендә укулар гөрләп бара. Инде беренче чирек тәмамланырга да вакыт күп калмады. Укытучылык һөнәрен сайлап, инде эшкә урнашырга дип кайткан яшь белгечләр белән очрашуны, брифингны Ознакай районының мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары Лилия Әхмәдишина үткәрде. Ознакай районында мәгариф үсешендә яшьләрнең тоткан урыны турында мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева сөйләде. Энергия яшьләр оешмасы эше турында 5нче мәктәп укытучысы, ел укытучысы 2021 конкурсында педдебют номинациясында катнашучы Нигина Турсунова чыгыш ясады. Профсоюз оешмасы рәисе Лилия Вәлиәхмәтова социаль проектлар турында мәгълүмат бирде. Яшь педагоглар мәгариф өлкәсенә кагылышлы сорауларга җавап алдылар. Алга таба алар укытучы антын бирделәр. Сайлап алынган мөгаллимлек хезмәтендә, тормышта һәм дәрестә һәр вакыт иң югары нәтиҗәләргә омтылырга ант итә. Ант итәм, ант итәм, ант итәм. Ознакай районы башлыгы яшь укытучыларга зирәклек символы Совет статуэткасы һәм Ознакай районы турында китап тапшырды. Чара чәй табыны артында фикер алышу белән тәмамланды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 2-3 яшь тирәсендә бала мөстәкыйльккә өйрәнә һәм дөньяның һәр вакыт куркынычсыз түгеллеген аңлый башлый. Шул вакытта ул курку хисе белән якыннан таныша. Кай чагында ул хис кала һәм өлкән яшьтә дә дәвам итә. Мәсәлән, биеклектән яки яңгыравык тавыштан курку. Шуңа күрә балалар бакчасында куркуны җиңүгә аерым урын бирелә. Бәләкәч балалар бакчасында еш кына үз куркуыңны җиң дип исемләнгән чара каршылыклар паласасы үткәрелә. Аның асылы уен формасында бер-берең белән үзара бәйләнештә куркыныч хәлләрне җиңеп чыгуга корылган. Ребенок выходит из своих же страха. Бала үз куркуын җиңеп чыга һәм төркеменә булыша. Билгеле бер уеннар команданы берләштерергә ярдәм итә. Шулай ук балалар үзен куркыныч астына куймаска һәм урамда курыкмаска өйрәнә. Безнең проект шуңа нигезләнгән. На улицах наш проект основан на этом. Белгеч әйтүенчә, балага куркуны җиңәргә ярдәм итеп, тиз нәтиҗәгә өметләнергә кирәкми. Бу очракта сабыр иткән морадына җиткән дигән мәкаль урынлы булыр. Куркуларны акрынлап, киеренкелексез үтү яхшырак. Бу теге яки бу сорау үзләреннән-үзләре юкка чыксын өчен зарур. Для наших дошкольников Безнең мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен физик үсеш кенә түгел, кайда біз балаларны алып барабыз һәм нәрсәгә омтылабыз. Пространстволы фикерләү дә бик мөһим. Алар икенче төрле фикер йөртә башлый. Балалар үзләрен кысаларга кертми, киңәйтеп уйлый башлыйлар. мыслить начинают по-другому. Балалар өчен мәктәпкәчә белем бирү проекты кысаларында Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте тарафыннан урнаштырылган 3D комплекс каршылыклар паласасының финал аккорды булды. Мне больше всего понравилось на вот этих лазилках, а самое, которое мне было сложное, это на вот этих ходить.
Ну, которые красные вот так. Мы как будто бы по канату ходили. И еще я один раз побоялась, всегда боялась на пожарный лезть, люком ездить. Физик культура буенча инструкторлар алар өчен һәрвакыт яңа уеннар уйлап табалар. Балалар фантазиясын үстерергә тырышалар. Мөһим функциялар җыелмасы белән мәйданчык кечкенә тикшеренүчеләр өчен маҗаралар чыганагы булып тора. Алсу Нуриева, Айдар Кәбиров, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Тормышта очраган каршылыклар дигәндә һәр кеше өчен хас курку төшенчәсе дә бар. Кем өчендер аны җиңү өчен тулы бер гомер кирәк. Каршылыкларны җиңеп үләргәме яки гомер буе корбан булып яшәргәме? Әлеге сорау Әлмәт драма театры тарафыннан яңа сезонның беренче премьерасында кабат күтәрелә. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Җәйге ялгая булып торган беренче карашка кыска булып тоелган вакытта тамашачылар үз театрын сагынып та өлгергән. Шуңа күрә елның елында сезон ачылган кич көтеп алынган зур бәйрәм. Быелгы 7 санына бәйле символиканы да исәпкә алсаң, барысы да бәхеткә орынып калырга ашыга. Сезоннан әлбәттә премьералар көтәбез, яңа спектакльләр көтәбез һәм гомумән тамашачы йөрсен иде. Премьерага гына түгел, гомумән бөтен спектакльләрне яратып, көндә театрга йөрүдәй булып кайтып китсеннәр килгән һәр премьердан дип әйтәсем килә. Киемнәр эленде, истәлек фотосы ясалды һәм барысы да кәнәфиләрендә урын алды. Башланды. Сәхнәдә театр директоры Фәрида Исмәгыйлова, режиссер Ильяс Гареев белән үзе. Җитәкче кеше һәрбер тугры тамашачысын шәхсән сәламлый һәм сүзне Татарстан Дәүләт Советы Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе урынбасары Людмила Рыбаковага тапшыра. Людмила Николаевна кеше ватан мәдәнияте проектының кураторы буларак Әлмәт театрының активлыгын билгели һәм алга таба да шул юнәлештә үсүен тели. Күп еллар дәвам иткән традиция буенча Әлмәт районының ел актеры лауреатларын да бүләкләделәр. Быел әлеге мәртәбәле исемнән Татарстанның атказаның артисты Эдуард Ладыйпов һәм театр артисты Энҗе Сайфетдинова алды. Театр тарафыннан гамәлгә куелган Дамира Кузаева исемендәге премия лауреаты итеп Илсур Хайретдинов һәм Татарстанның атказанган артисты Наилә Мифтахетдинова билгеләнде. Әлмәт Татар дәүләт драма театры үзенең чираттагы өр-яңа 77-нче сезонын башлап җибәрде. Бу юлы ул үз тамашачысына күп төрле сюрпризлар әзерле һәм шуның беренчесе әлегә кадәр безнең сәхнәдә күтәрелмәгән яңа тема. Үткәннәрне җирләргә теләүләре түгел. Җил артыннан Халид Хасейн романы буенча Мэтью Спенглерның сәхнә вариантына нигезләнеп куела. Режиссура һәм сценография Россиянең атказанган артисты, Алтын битлек милли театр премиясе лауреаты Камил Тукаевныкы. Костюмнар буенча рәссам шулай ук Алтын битлек милли премиясе лауреаты Фагыля Сельская. Ут буенча рәссам Наталья Кузнецова, төсле графика Ольга Кулагина, хореограф Виктория Арчая. Спектакльдә милләтчелек, дини агымнар һәм социаль аермалык, мәдәниятләр каршылыгы темасы күтәрелә. Әмма төп тема кабул итү ягыннан авыр. Аерым шәхес трагедиясеннән тыш безнең мәдәният өчен ят булган сексуаль кыллык темасы күтәрелә. Википедия сүзлегендә Әфганистан һәм Пакистанда таралган Бача Бази күренеше фарсыдан ул малайлар белән уйнау дип тәрҗемә ителә. Кайбер төбәкләрдә 10-11 гасырларда ук күзәтелгән. Әфганстанда исә 2000 еллар башында Талибан режимыннан соң чәчәк аткан дип тәгаенләнә. Әлбәттә бу практика закон кысаларына сыймый һәм рәсми рәвештә юк дип санала. Больше нилер комедии нравится. Вот они легче воспринимаются, интерес такой. А вот когда такое, это вот что-то такое вот трагическое, такое драматическое, это уже совсем другое впечатление производит. Меня барсы в целом ушады. Декорациялары, bu экран, үзенчәлек бик мотор, эффект. Бик эффектларны бүтән нәтиҗәгә китереп ясаганнар. Тамашачылар фикере икегә аерылу гаҗәп түгел. Мондый спектакльне карау өчен психологик әзерлек, карагач уйланып йөрер өчен рух ныклыгы кирәктер. Тик иҗат төркеменең кыю адымына һәм актерларның спектакльне башыннан азагына чаклы хилафлыкларсыз җиткерә алуына афәрин диясе килә. Төп геройларны башкаручы Айрат Мифтахов, Динар Хаснетдинов, Илмир Нургалиев, эпизодларны истә калдырлык итеп сәхнәгә чыгып керүче Рифат Әхмәдиев, Ләйсән Захидуллина, әфган җырларын башкаручы Рима Захидуллина шәхсән минем өчен әле өйрәнелмәгән әфган тарихына һәм бүгенгесенә карата кызыксыну уятты. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.